Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит хәйрия акциясе безнең республикада инде 8 ел рәттән оештырыла. Бу чарада иганәчеләр, шәһәр оешмалары һәм социаль хезмәтләр бик теләп катнаша. Шул рәвешле алар финанс мөмкинлекләре шикле булган гаиләләргә ярдәм кулы суза. Сегодня праздник у нас будет для будущих первоклассников. Сегодня мы вручаем ранцы, скан с товарами, которые нам передали ООО ТНГ Групп. Они у нас такие активные, и каждый год в этой акции принимают одними из первых участия и очень хорошие подарки делают будущим первоклассникам. Радуга социаль хезмәт үзәге булачак укучылар һәм аларның әтиәниләре өчен беренче дәрес үткәрде. Темасы да бик кызыклы – космос. Дәресне уен рәвешендә алып бардылар. Галәмдәге күк җисемнәре – балалар булды. Алар тырышып укыган саен һавадагы йолдызлар тагын да яктырак янды һәм балкыды. Бәйрәм ахырында балалар өчен көтеп алган сөенче. Булачак укучыларга ТНГ Групп җәмгыяте исеменнән мәктәп кирәк яраклары белән букча тапшырдылар. Радуга социаль ярдәм күрсәтү үзәгенең гаилә һәм балаларга социаль ярдәм күрсәтү бүлеге җитәкчесе Раиля Шакурова исә аларны зур елга аяк басулары белән тәбрикләде. Я пришла сегодня, чтобы получить портфель от ТНГ группы, и я очень этому рада. С этим портфелем я пойду в первый класс. Күңелләре шатлык белән тулган нәниләрнең дә иганәчләргә әйтер сүзләре бар иде. Ялкын приютының психологы Зинфира Ильясова үзенең һәр тәрбиеләнүчесе өчен сөенде. Ата-ананың назыннан мәхрүм балаларына мондый игътибарга күмү бик әһәмиятле дип әйтә ул. Сегодняшняя помощь особенно актуальна к 1 сентября. И поэтому ребятишки были очень рады сегодняшнему мероприятию. Они получили море позитива, они получили расширение кругозора своего. Булачак укучылар мәктәп бусагасын атлап кергә инде әзер. Киң күңелле кешеләрдән үгет нәсихәт алган балаларның көндәлегендә гел дүртле бишле билгеләре булуына һәркем ышана. Мы постараемся учиться на одни пятерки.